Менә сезгә козлар. Салауыз Мухан авылы апалары бергәләп коз өмәсен үткәрергә җыелды. Эш арасында уеннар да уйнап алалар. Коз канаты кемдә кала, шуңа җәза. Бу юлы татар халкының борынгы юласы Әюповлар гаиләсендә үтә. Мәдәният йорты җитәкчесе буларак Эльмира авыл халкын видео төшереп конкурста катнашырга чакыра. Нәтиҗәдә Салауыз Мухан беренче урынны яулый. Болгар радиосыннан да иштек бит инде без бу бәйген турында инде. Бу бәйгене менә шулай авылыбыз белән төшердек. Бөтенебез бергә апаларыбыз, абыйларыбыз бик актив катнаштылар. Шуннан соң инде без җиңү яуладык. Менә җиңүнең нәтиҗәсе бүген безгә шушындай зур бәйрәм була инде. Коз өмәсендә кунаклар да катнаша. Болгар радиосы алып баручылары күтәренке кәеф таратырга килгән. Эльвира Вилдан борынгы юланы кичкенәдән үк күреп белә. Шушы бала чагыма кайткандай булдым. Чын күңелдән апаларның җырлашып, борынгыча, элеккечә итеп коз өмәсе үткәрүләре күңелдә шатлык хисләре уята. Капка төбеннән башлап, су буена чаклы шу каврыларны чәчеп барганнар. Киләсе елга уңышлары мул булсын дип. Козларны йолкып бетергәч, авыл халкаларына юарга ык буена юнәлде. Нәкъ шунда Салауыз Муханда яшәүчеләр сал агызу юласын видеога төшереп, Болгар радиосы редакциясенә җибәргән. Элек-электән шул рәвешле су буйлап бүрәнәләрне башка авылларга озатканнар. Моны уңыш һәм муллык китерә дип кабул иткәннәр. Әлеге юла авылда хәзердә сакланган. Бик күп төрле йолалар, гореф-гадәтләрне искә алып төшереп җибәрделәр. Безнең тыңлаучыларыбыз коз өмәләрендә, бирнә җыюларны да. Ләкин менә шушы Мөслим районы Салауыз Мухан авылында бик үзенчәлекле гореф-гадәт юлы сакланып калган икән. Элек-электән бу авылда саллар агызганнар, урман агызганнар, шулай бит. Хәзердә инде шушы юлы сакланган. Алар һәр елны киләсе елларга иминлек, тынычлык теләп, ык буенда сал агызалар икән. Әлбәттә, Болгар радиосында ТНВ каналында бик яратып карыйбыз, тыңлыйбыз. Без бу бәйрәмгә бик озаклап әзерләндек. Шундый бөтен авылыбыз белән әзерләндек. Эш беткәч, авыл халкы мәдәният йортында җыелды. Биредә Болгар радиосы хезмәткәрләре, артистлар катнашында концерт оештыра. Шунда ук конкурста җиңүчеләрне дә кутладылар. Бу безнең авылыбызның данын, авылыбызның гореф-гадәтләрен саклауга зур өлеш кертә һәм шушы татар милләтендә яшәгән гореф-гадәтләрне үстерүгә бер адым ясый. Безнең янга килеп, шушы гореф-гадәтләрне үстерүгә үзегезне өлешегезне һәм менә безне күргәнегез өчен рәхмәт бик зур. Гаилә аша гына бөтен гореф-гадәтләрне, милли йолаларны саклап бетереп булмый. Моны киңәйтеп, радио, телевидение аша күрсәтергә кирәк, танытырга кирәк. Һәм шундый максат белән без менә шушы бәйгегә тотындык. Болгар радиосы иҗат төркеме йолаларны саклауга юнәлтелгән чараларны киләчәктә дә үткәрергә планлаштыра. Мөслим районыннан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.